Сен супер. Bu dünyada senin minen devam kalan. Yaşam Әлмәттән зур сәлам. Нет, внедрен. У нас Әлмәткә килеп җиттек. Менә безнең бүген дә вело маршрут бик кызык. Күзәтеп барасы инде безнең яме, дусларым, матурларым. Аразында махсус безнең өчен юллар бар. Данкишон. Карагыз инде яме, дәвамын. Бик кызык булачак. Менә Татар дәүләт драм театры. Менә безнең юл. Анда администрация. Все, киттек дальше. Так, тиздән Әлмәттә менә мондый һәйкәл булачак. Сезгә сер белән генә әйтәм. Кай икән әле белмим. Но, язармын, яме? Кем белә бу кемнең эшләре? Языгыз әле. Җиңү паркы. Менә карагыз, бу Алла бирсә вело юллар була, велосипедта йөрергә. Барлыгы 250 километр була. Әлмәттә күрәсезме? Молодцы. Яңа юллар. На площади ждет. Карагыз. Әлмәтнең аттракционнары. Кояш булмаса да кеше йөри. Герои соцтруда. Biz attraksiyonda Karışık motor. Менә фонтаннары җырлый торган 8дә булса, мен аны гел күргәнем бар. На площадках вот она стоит у нас. Илнас, ничек сиңа Әлмәт, ушыймы? Супер. Сяга? Мин вообще Әлмәтне яратам. Мин дә кино төшерәм бит инде, шуңа күрә менә карагыз. Әйдәле, сөйләле. Нәрсә төшерәсез, Рәхим бай? Төшерәбез штаннарны. Ага. Төшереп буламы соң? Карыйлармы штаннарны? Юк, шул. Авыррак бар әле. Да. Вакыт бик кысынкы, көн кыскарды, съемкалар озынайды, яңгырлар салкынайды, күңелләр җылынды, фильмнар төшерелә һәм төшерелми одновременно. Фильм Шрёдингер шулай. Все, ярар. Булыр әле. Алла бирсә. Икенче елга хәзер буламсың инде? Бишкегә сәгатьнең кәсбендә, кабат театрында, зур экраннарда калыс безне фильмне. Әпипә дигән, Пепипе. Пеппе дигән фильмы. Все, ярар. Менә карагыз, Әлмәттә төшерәләр. Сезгә инсайт видеосы. Тарихка. Ой, шеп булды бу. Шеп булды. Телефончик астан Да. Все, притяжение. Какие-то. Карагыз, Әлмәт. Да, я постоянно. Кул төбендә Әлмәт. Күрәсезме? Карагыз әле. Иң беренче кунакка килсәгез Әлмәткә, сразу монда киләсез. Һәм инде Әлмәтнең нинди матур икәнен күрә аласыз. Нинди таулы, сулы, агачлы шәһәр икән. Лепота. Самая высокая точка ждем войны. Все как на ладони. Менә карагыз. Әлмәт, кайнар сәлам сезгә. Менә сезнең матур шәһәрегез, карагыз әле. Нинди матур өйләр. Сторис яздырыйм әле.
Мына анда Рахимбай киносыншы Әпипе деген. Ничек мотор. Бunda 16 этажda domlar arabaysan, ayma. Барықны түсірген бұл енді. 16 ya? Супер. Бүгінімізде. Әлмәт! Сен супер! Нефтехимик чемпион! Нефтехимик чемпион! Кукмара! Опасно! Все. Банда кетті. Следующий. И у нас... Ура! Следующий. Америка. Так. Енді еріп кетем әлі мұнда. Нам пяткасы. Фу! Зараза. Шумдым суға. Суға шумдым. Мына келдік администрацияна. Бәлки Айрат Ринатовичтен көрішіп болыр. Селфилар түсіп. Қарағыз. Тефтяна келдік. Қарағыз аланың енді мотор. Зданиялар. Мұнда ремонт. Ясыйлар мұнда сквер бұла бұғай. Фонтандар білен мотор етіп. Ешіл яңаш көрсетірмін. Түріт, иди. Мына мәшіткеде келіп жеттік. Резы Фахраддины есен бұғай. Асан дұрыс болса. Шағай, рас. Мотор. Менің тегермешке әзірек су кірген. Шуға көрі үйт келе. Мен бассейн арқылы өзіп шықтым бет. Қарас. Лепата. Қарас. Каскад прудов. Шында барабыз, көрсетермін сізге. Қаразычық мұнда мотор. Қараз, нәрсе генә юк мұнда. Молодцы. Қарағыз, балалар үшін бүтін нәрсе бар мұнда. Мотор мәлімет үшін бейсен ға? Да, әлмет тоже кішілер үшін ясалған. Шәп. Оскар, да? Пошла что-то, портал, наверное. Упадешь ведь, а? Это сколько времени сэкономил? Мы начали моты. Раз. И адреналин. Он добр кишмеген мисың или алып кете атамы? Он добр киш. Или күшті көрмем? Пакет тұрайық. Міне оққышлар бар біздің, 2 оқ. Қарағыз, мұна рахаттанып еріп бұла. Шәп енді. Кадрларда мотор бұлға тегеш. Илнас, бұлға бұлға. Арпар чемпион.
Мен де көрдім. Тоже Қазанға қадап қылар, бүгін де білмедім, көріп алдым маған. Подписчикларға жібердім, неше болады, онда аңлатып бердім. Раз. Ақ күш, это просто был. Черный лебедь, пара ақ күш. Очень интересно. Қара аққа шананы бөлеклер де ұшып кетті. Давай еще. Достар, матурларым, biz mine Neftçiyana keldik. Medeniyet sarayına. Mine mında elbette bütün beyramlar ötkərli. Kış günü mında zor katok. May ayına kadar 10 gradus temperaturu, minus 10 gradus. Məşitdə күрсәткән инде. Менә кешеләр йөри, сәбиттә без хәзер селфи ясыйбыз менә. Банды белән. Әлмәт, әйе, хәзерек Европада шәһәрләргә ашый башлый. Чөнки кешеләр өчен бик зур әйбер, зур эшләр эшлиләр. Едем. Келіп жеттік. Әлмәтнең пляжына қарағыз әлі. Нинди аққымнар мында. Шәп, якынрак киләбез. Якынрак төшерәм генә шулай. Менә ни өчен төшерәм дисез менә бу видеоларны, дусларым матурлар. Махсус сезнең өчен, әлмәтлеләр өчен. Шәһәрегез бик матур. Кадерен белегез. Барсы sizin için yasalgan. Süper. Қараңыз. Кіші yok, çünkü bütünсі іште. Hem yine bugün pagoda salqınша. Şuna göre şunday хәлләр. А если упаду, все нормально будет? Здесь никто не падает. В случае экстремум страховку медленно спустит вниз. Kettiler bunlar. Я что-то боюсь. Ой, горизонтально. Да. Так. Ногами. Ничек. Падать ты не будешь. Главное, вниз смотри всегда. Офигеть. Әлі мұнда жаңағына міндік. Түсірген ұтқаным. Мұны видео яздырдылар. На, вот там смотри спереди. Просто канаты так. Қараңыз. Вот самый ағаштарда елден. Motorumda qara әлі. Все болды. Әйдә моторым, давай. Let's go. Тоқтағанда қарап тоқта еме. Кеттік. Бассейн. Қараңыз әлі. Чиста havada. Әйдә мен сені түсірем. Әйдә сен де құл болғайын дұрыстам. Қараңыз. Су қойнауыз біз. Түсесің ме? Түсесің құта. Достарым, матурларым. Мен әлмәтті. Анда саунда бар. Біз қиынып алдық. Келіп жеттік. Парк Кванториум. Мына ше бик көңілі. Видеоны түсірмін, сізге мен қарарсыз.
Әлмәт рулит. Монсы видео. Фотографии с детьми мы сможем потом у Тимура взять. Какая тема у вас сегодня была? Тут все спрашивают. Какими-то, ну как инвалид, да, который на колясках учится, здесь вообще просто даже почистить картошку. Дети, даже вот это вот сделать. Карагызалы, нәрселерін он акваториумда. Міне ешлерін үйретелер. Открытие, скраббукинг, вот эти Кәләпүшләр, түбәтәләр ясай етәләр. Мощно, мощно. Вот. Какая влажность, да, вот это. Потом фильтр вот это изучают они. Фильтры, какие бывают, какая бывает вода, какие есть вредные примеси. Идемте, пошлите на зоокружок. Қарағыз. Зоокружок ждет. Кім мұнда? Локи. Они что, выпрыгивают? Кто? Вот здесь Это гусеница нет? Я не знаю. Волок. Волок? Волок. Ел, если честно. Да. В Казани ничего такого нету, тут все есть. Кудинов говорят, Қарағыз, что-то увидел, Әлмәт. куда привез это. Да и вообще здесь же нефтяная отрасль. Қарағыз, әр жерде шындай. Дизайнер это разработал и открыл И тут на 3D проект. Сейчас что-то должно быть. На голову. Сейчас он продумал. На голову встанет? Да. Ну-ка. Так, братан, как его зовут? Похлопать, что он у нас делает? Нет, это программа не так. А, не так? Это та похлопать. Если похлопать, то... Кланяться, да? Количество хлопков. Нет, если... У него везде датчики. Тут В хвосте. у нас главное самовнушение, или у нас главное самовнушение. Переверните нас. Как вы называете их? Вот так? Менә карагыз әле. Алла бирсә, сентябрь айында Әлмәттә яңа бассейн була, 50 метрлы. Монсы инде стандарт буенча монда төрле соревнованиялар да үткәреп булачак. Менә бит, Карагыз. Шәп, шәп. Әйтәм бит, Татнефть рулит. Әлмәт молодцы. Ты жүрмәсәң, булмаячак та алар. Да, она постоянно фоткает, помню мен. Фоткает, Панорама. Нәрсәнең? Безнең Нефть брат, Е, бу Ширкан нефти. Ширкәүдә бик матур әйе. Ысы? Менә бу стадионда Сабантуйлар уза Әлмәттә. Карагыз әле нинди матур җир, ничек. Милли төсләрдә, милли рәсемнәрдә, молодцы. Һәм инде концертлар. Алла бирсә, менә монда набережный булачак, Казана кебек матур-матур менә буйлап беговой дорожкалар, чаңгы шуарга бөтенсе монда киләчәк. Карагыз. Монда инде Сабантуй мисәк күрсәткән иде, менә карагыз. Без менә смотровой площадка килдек. Хәл бетте, менә өскә дә менеп була инде. Карарбыз инде, бәлки менербез дә. Менә шундый матур Әлмәт. Менә шундый матур җирләре бар, карагыз әле. Монда шәп. Вы можете идти. Спасибо. Рахмат. Аплодируем, аплодируем. Музыка, баракалла. Карагыз, бу бәләкәй малай менеп китте. Анда съемка бара.